Birinci тапқыр аяғымны сәхнәгә Әлмәт театрында бастым. Андагы роль, Арыслан роле, гади генә булса да, тик дулкынландыра, барыбер ниндидер хисләр уята. Эшләп чыгармын мин аны, эшләп чыгалмасмын микән дигән уйда туа. Сүзләр югала, фикерләр бутала. Шул вакытта инде артистларның, өлкән артистларның ярдәме сизелә. Энергетикалары шул хәтле көчле, әйдәләп, күз белән булса да әйтеп җибәрәләр. Инде монда Минзәлә сәхнәсенә килгәндә, беренче ролем монда да әкияттә, әлбәттә, Ләбиб Лиронның Шәпәләй белән Тәпәләйнең мәҗаралары, Хау-хау җан роле, Хау-хау җан. Гади генә роль. Тик эт ул булай да тугры. Ине сакларга тырыша, үй белән ихатаны сакларга тырыша. Шуның белән бәйле тагын фикерләр уяна. Тагын да көчлерәк фикерләр. Анда инде профессионал яктан уйлыйсың. Ул вакытта профессионал дигән әйбер телдә генә булгандыр инде ул. Әнә шул шымара уйныйсың. Монда да шул ук артистлар, үзебезнең артистлар, Минзәлә театр артистлары. Алар ярдәм итә, алар ярдәм кулы суза. Өйрәтеп җибәрәләр. Барыбер сәхнәгә менгәчтен, беренче тапкыр менгәчтен. Ул үзеңне җиңеп чыгармын микән дигән сорау туа. Әлбәттә, җиңеп чыгасың. Хезмәттәшләрең ярдәм иткәндә, коллектив ярдәм иткәндә, барысында җырып чыгарга була, эшләргә була. Образга керү ул бер әйбер. Арттырып та җибәргән вакытлар була, андый вакытта инде әйтеп җибәрәләр, булышалар. Инде чыкканда авыррак. Барыбер шулык хисләр үйгә кайта, гаиләгә кайта. Әле анда да хыялларда шумып йөрисең, ниндидер өйдәге эшләрне эшләр урында, син образда һаманда. Әле театрдан, бинадан чыгып киткәчтендә ул хисләр синең белән яши. Җибәрми ул сине. Чөнки ул беренче хисләр, беренче адымнар, беренче образны тудырган хисләр.